Минем исемем Диләрә, миңа 16 яшь. Мин Казан шәһәрендәге авиастроительный районындагы 14-нче гимназиясендә укыйм. Мин язмышыма бик рәхмәтлемен, чөнки мин Музафаров исемендәге музыка мәктәбендә укыйм. Безнең мәктәптә күп төрле мероприятиялар, чаралар үткәрәләр. Мин төрле концертларда һәм музыкаль спектакльләрдә катнашам, вокал белән шөгыльләнәм. Фортепиано классында мин 8 елдан укыйм. Ләкин иң яраткан шөгылем минем ул фортепианода уйнау. Мин 8 яшьтән музыка мәктәбендә укыйм. Хәзер инде мин 8-нче класста. Музыканы тыйырга, аны яратырга, музыка осталыгына минем яраткан укытучым Иделия Илдусовна өйрәтә. Фортепианодан тыш мин вокал белән шөгыльләнәм. Бу елны Казанда саф музыкасы һәм Гәүһәр фестивале проектларында ансамбль Фиори белән катнаштым. Киләчәктә минем Казан театр училищесына укырга керәсем килә. Хәзер мин сезгә Нури һәм Яхин композиторларының музыкаль әсәрләрен уйнап күрсәтәм.